الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, зур гынаһларның 16-нчы түрен алып китербез. Бу төр әдәпле, пак, гыйффәтле мөслимә хатыннарны зинада гаепләү. Һәм шулай кайбер галимнәр әйтте, менә без алачак инде аятлар, хәдисләр, моңа да инде хатын-кызлар гына, менә бу мөслимәләр генә түгел, шулай ираклар да керә ди. Чөнки аларны да ди зинада гаепләргә мөмкиннәр ди. Бер гаепсезгә инде. Шуңа күрә менә без алачы аятларда шулай иракларга да кагылады инде. Әмма ләкин күп вакытта инде хатын-кызларны шушы фахиш гамәл белән гаеплиләр. Мәсәлән, бер Аллаһка иман китергән, гаурәтләрен каплаган, 5 вакыт намазны укучы, гыйффәтле, намусын саклый торган инде мөслимәне кайбер вакыт шундый сүз ишетергә мөмкин. Мәсәлән, ул йөргә ярата, мәсәлән, ул зина кыла ди монда, һәм башка төрле шундый бузык хәбәрләр таратырга мөмкиннәр. Яки көнчеләнеп, мәсәлән, ул гаилә бик матур яши ди, шуңа күрә инде кеше инде көнчеләнеп, шушы гаиләне таркатыр йөзеннән, яки гаилә эчендә тавыш кубарыр өчен инде шундый сүзләр тараталар. Нәрсәдә? Шушы намузын пычратырга телиләр. Һәм Аллаһ Тәгалә аятләрдә һәм Пәйгамбәр хәдисләрендә кем дәлилсез, шаһидсез, кемне дә булса берәр мөслимәнеме яки мусульман иренме инде зинада, шушы фәхишлек, явыз гамәлдә гаепле икән дә, бу кеше инде Аллаһның ләгънәтендә булачак һәм Аллаһның бик каты газабы булачак диде. Шуңа күрә бигрәк тә менә бу фәхиш эш кешенең намусын боза торган гамәл. Без беләбез инде илгәрге заманнарда, әгәр дә берәр кеше зина кылды икән, ул шушы җирлектән, авылдан күченеп китә торган булган. Шулаймы? Ул намусны, гаиләне шундый пычрата торган бик кабахат гамәл булган. Һәм шуңа күрә дә кешегә зиначы дип әйтү ул бик куркыныч сүзләр. Бу кешенең инде менә йөзен кайрата торган, намусын бик каты пычрата торган гамәл. Һәм шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә дә әйтте, Нур сүрәсендә карасак, менә Нур сүрәсенең шушы баштагы аятлары менә шушы зинада бер гаепсезгә, зинада гаепләүчеләр турында бара. Менә шуның 23-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина ярмунал мухсанатил гафилатил муъминати лу'ину фид-дунья вал-ахира ва лахум азабун азим" ди. Дөрестлектә ди, менә шушы зина кебек әшәке фәхиш эшләрдән пак, намуслы, гыйффәтле мөэминә хатыннарга ди зина кылуда ди гаепләсәләр ди, һәм аларга инде нахакка яла яксалар ди, аларга ди дөньяда да ди шушы гаепләүчеләргә инде дөньяда да һәм ахиратта да ләгънәт һәм каты газап булыр ди. Кем намуслы, гыйффәтле мөслимәне гаепле икән, бер гаепсезгә имә зина кылмаган, син зиначы, ул йөрергә яратан да, ул ирләр белән мавыга дип. Һәм шулай ук инде галимнәр нәрсә дидек? Ираклар да керә дидек. Әгәр дә мусульман ирләрен шулай ук үз намусын саклый торган ирләрне әйтәләр икән, ул хатын-кызлар белән шуалырга ярата, русча әйтсәк инде намикат итә, зина кылып йөри дип инде бер гаепсезгә дәлилләре, шаһидләре юк икән, нәрсә ди? Аларга ләгънәт булыр ди, һәм бу дөньяда да, һәм ахират дөньясында да каты газап булыр ди. Һәм дәвам итеп әйтә Аллаһ Субхану ва Тәгалә кыямәт көнендә дә ди, аларның ди телләре ди, куллары ди, аяклары ди, кылган гамәлләре турында ди хуҗаларына каршы шаһидлек бирерләр ди. Һәм ди ул көнне ди Аллаһ Тәгаләгә аларга ди хак диннәре буенча тиешле җәзаларын тулысы белән бирер, һәм алар шунда Аллаһның ачык хакыйкать икәнен белерләр ди. Менә бу аятлар нәрсәне раслый? Кыямәт көнендә ди, менә безнең телләребез безгә каршы инде шаһидлек бирерләр ди. Раббым ди, минем хуҗам ди, шушы минем белән ди, ягъни теле әйтәчәк, гайбәт сөйләде ди, нахакка ди, кешегә ди яла якты ди, бер гаепсез пак, гыйффәтле, мәсәлән, мөслимәләрне ди зинада гаепләде ди,
үләксә ите ашады ди, ягъни гайбәт сөйләде ди, кешене рәнҗетте ди. Ягъни теле кыямәт көндә аңа каршы шаһитлек бирде. Һәм куллары да Раббым, минем хуҗам ди, шушы син бергән, шушы сәламәт куллар белән гынах кылды, хәмер ичте, кеше әйберен урлады, кешегә сукты, кешегә зулымлык кылды шушы куллары белән. Шулай итеп, куллары ди, кыямәт көндә аңа каршы шаһитлек бирде. Һәм аяклары да ди, шулай Раббым бер Аллаһ, менә минем хуҗам шушы аяклар белән гынахлы җиргә барды ди. Яки шушы аяклар белән инде гынах кылына торган сәфәрләргә чыкты ди. Аңа каршы шаһитлек бирде. Һәм ди нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә инде тиешле җәзасын бирер ди, һәм бу көннең инде хакыйкать икәненә инанырлар ди. Чөнки бу дөньяда менә буларны ишеткәч, кайбер кеше эченнән генә уйлап утырырга мөмкин инде. Шулай, нинди әкият сөйли инде бу? Нинди әкият нәрсә инде бу? Теге легенда, миф дип, шулаймы? Кайбер кешеләр ишетергә мөмкин бит. Легенда ди, миф ди, көләргә мөмкин, ышанмаска мөмкин, мыскыл итәргә мөмкин. Әмма ләкин кыямәт көнендә ди, шушы көлгәннәре өчен, уйлаганнары өчен хакыйкать икәненә инаныр ди кыямәт көнендә. Бу көндә инде ул көлә алмас, киресенчә бик каты елыячак. Чөнки Аллаһ Тәгалә ышандырачак. Ул безгә якты көн кебек ачык булачак шушы кыямәт көненең барлыгы. Һәм инде шушы тәне азалары безгә каршы шаһитлек бирәчәк. Без кылган гынахларыбызга каршы. Һәм шул Нур сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина ярмунал мухсанати сумма лам я'ту би арбa'ати шуһада фажлидуһу 80 җалдах" ди. Зинадан пак булган инде гыйффәтле хатыннарны зинашы дип сүгүчеләр ди, үзләренең сүзләренә ди дәлил итеп 4 шаһид китерсеннәр ди. Әгәр дә шушы 4 шаһидны китерә алмасалар ди, аларга ди 80 мәртәбә ди, нәрсә ди, чыбыркы белән сугыгыз ди. Камчы белән ди, камчылагыз ди, сугыгыз ди. Һәм инде шушы кешеләр дә инде 4 шаһидлекне китерә алмасалар, шушы 80 камчы белән суккач инде аларның шаһидлекләрен бүтән бер кайчан да кабул итмәгез ди. Ягъни аларның сүзләренә бүтән бер кайчан да ышанмагыз ди. Һәм алар дөреслектә фасиклар булыр ди. Фасик ул гынах кылучы кеше, зур гынахлар кылучы кеше инде. Әйе, бу монда инде дөрес аңларга кирәк. Һәрберебез инде теге камчы тотып кешене 80 тапкыр кыйнарга хукукыбыз юк. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең законы, бу теге ислам дәүләтләренә кагыла. Әгәр дә инде казый шундый хөкем чыгара икән, ул дәлил китерә алмады икән инде, казый әйтеп, ул тиешле органнарга әйтеп инде шулар бу карарны чынга ашырырга тиеш. Моны һәрберебез эшли алмый, безнең андый хукукыбыз юк. Әмма ләкин без моны ни өчен өйрәнәбез? Шушы гынахның нинди куркыныч булуы турында. Әгәр дә берәр кешене, берәр мөслимәне яки берәр мусульман ирен, монда тагын бер ассызыклап әйтәм, бу мусульманнар турында сүз бара. Гаепле икән, ул 4 шаһидны китерергә тиеш. Әгәр дә әйтте икән берәр мөслимәгә, менә ул йөрергә ярата, ул зина кырырга ярата, ул 4 шаһид китерергә тиеш. Моның зина кылганын 4 кеше күрергә тиеш. Яки берәр безнең кардәшебезне, берәр мусульман ирен Аллаһка иман китергән, намазын укыган, анда гаурәтләрен каплап биргән мусульман ирен инде гаепле икән, ул зиначы дип, зина кыла дип, ул 4 шаһид китерергә тиеш. 4 шаһид китерә алмый икән, бу кешедән инде нәрсә? Без инде 80 тапкыр камчы белән кыйный алмыйбыз, чөнки безнең хакыбыз юк дидек. Без бу кешенең шаһидлеген бүтән кабул итәргә тиеш түгел. Ягъни моны сүзенә ышанырга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе аятта нәрсә ди? Булар шаһид булмаячаклар, кемнәр булачак ди инде? Фасиклар булачаклар ди инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмдә Бухари риваятендә килә торган сахих хадисендә әйтте: "Ижтанибу саб'a мавбиqat" диде. "Фазакара минха qazdul muhsanati ghafilatul mu'minati." Халакәткә алып бара торган 7 зур гынахтан ди, ерак булыгыз ди. Эшләмәгез дими, нәрсә ди? Ерак булыгыз. Ягъни якында килергә ярамый.
Шуларның берсе ди, без буларны инде алдагы дәресләрдә санадык. Шулаймы? Менә бу 7нчесе инде нәрсә ди? Намуслы, гыйффәтле мөэминә хатыннарны ди, зина кебек фахиш эшләрдә ди, гаепләү ди. Менә бу 7 һәлакәткә илтә торган зур гөнаһларның берсе икән. Дәлилсез, бер гаепсезгә кешене зинада гаепләү, әгәр дә шаһидлек булмый икән. Һәм тагын бер хадис китерелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу шулай Бухари җыентында килә: "Әл-муслиму ман салима муслимуна мин лисанихи ва ядихи" ди. Мусульман ди, ул ди шундый кешедер ди, аның теленнән дә һәм кулыннан да башка мусульманнар имин булучылар ди, ягъни зыян күрмәүчеләр ди. Менә шул кеше инде хакыйкый мусульман булыр ди. Без үзебезне мусульманга санарга яратабыз, шулаймы? Намаз укымасак та күкрәк кабып, мин мусульман дип горурланабыз, шулаймы? Әмма ләкин күбебез шушы Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның васыяты белән ничәптер гамәл кылмыйбыз. Мин мусульман дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Теленнән һәм кулыннан имин булучылар ди. Без үзебезгә сүз бирик. Менә безнең телебездән, кулларыбыздан калган кардәшләребез иминме? Biz кардәшебезнең үләксә итен ашамыйбызмы? Менә булай үләксә ашау, ул бит янына барып булмый, сасы ул. Без аны ашау түгел, нәрсә дибез? Янына да бармый. Әмма ләкин кардәшебезне инде гайбәтен сөйлибез икән, без менә шушы үләксә ите ашаган кебек булабыз. Без бер гаепсезгә кардәшебезне инде гаепләмибезме? Нахак бәла якмыйбызмы? Кардәшебезне рәнҗетмибезме? Кардәшебезне мыскыл итмибезме? Кулларга килгәндә дә шулаймы? Сугырга мөмкин без. Анда төртеп күрсәтергә мөмкин без. Әйберен урларга мөмкин без. Әйе, бу кызганыч хәзерге көндә мусульманнар арасында да киң тарала башлады. Күп кенә хәзерге проблемалар мусульманнарга каршы мусульманнар проблема ясый башлады. Шит дин әһелләре, шит милләтләр түгел, ә менә үзара мусульманнар күп вакытта проблеманы чыгара. Көнчелек аркасында яки анда бүтән төрле сәбәпләр үч алу аркасында. Әмма ләкин мусульман, син хакыйкый мусульман икән, син Аллаһка иман китердең икән, син кыямәт көненең булачагына инандың икән, синең теленнән дә, кулыңнан да мусульманнарга зыян килергә тиеш түгел. Сиңа зыян итсәләр дә, син үч итеп аларга зыян итәргә тиеш түгелсең. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән куып чыгардылар, шулаймы? Аңа сугыш яңган иттеләр. Аны үтерергә кешеләр җибәрделәр. Әмма ләкин кире Мәккәне ашырга кайткач, ул бит берсенә дә үч итмәде. Хакы бар иде бит. Әмма ләкин ул бөтенсен гафу итте. Шуңа күрә үзебезгә дә зыян салалар икән, тел белән, кул белән без үч итеп, аларга да зыян салырга тиеш түгелбез. Без аларны гафу итәргә тиешбез. Чөнки кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә гадел хөкем ясый. Үзе барысында инде җайлаячак. Шуңа күрә әгәр дә без мусульман дибез икән, менә бу хадис белән бүгенге көндә бигрәк тә гамәл кылырга кирәк. Чөнки күп проблемалар, әйтәм бит, мусульманнар үз арасында чыгара. Көнчелек аркасында, үзенең горурлыгы, тәкәбберлеге аркасында. Әмма ләкин мусульман диде икән, аны тик тел белән дә рәнҗетүдән, анда нахакка яла ягудан, гайбәт сөйләүдән, кул белән анда зыян салудан, һәм бигрәк тә инде менә бүгенге темадан нәрсә дидек? Гаепсезгә инде гаепләүгә, дәлилсез кешене инде берәр гөнаһлы гамәлдә гаепләүдә. Әгәр дә синең дәлилең юк икән, ул шундый фәхиш гамәлне кылды дип син әйтергә тиеш түгел. Син телең белән аңа карата намусын пычратырга тиеш түгел. Синең аңа хакың юк. Син мусульман икән, имин булырга тиеш ул кардәшең синең теленнән. Менә мусульманлык кая ул? Мин инандым, минем яхшылыгым калептә дип күрсәтеп йөрүдә түгел. Ә менә шушы хадисләр, шушы аятлар белән яшәүдә, менә шуның белән яшәп күрсәтүдә Аллаһ Тәгаләгә.
дәлилләүдә нәсинең мусульманлыгын нәрсәдә чагыла. Һәм Аллаһ Тәгалә Ахзаб сүрәсендә әйтә: "Валлазина юзуна алмуъминина валмуъминати бигайри мактасабу фақад ихтамалу бухтанан ва исман мубина" ди. Бернинди начарлыкны эшләмәгән мөмин ирләргә ди, һәм мөминә хатыннарга ди, начарлык эшләдең дип әйтүчеләр ди. Бу әлеге хадисне дәлилли. Нәрсә ди? Хаксыз рәнҗетүчеләр ди. Дөреслекдә ди үзләренә бухтанчы, яла ягучы булуны һәм зур гынахны йөкләделәр ди. Менә бу инде Аллаһ Тәгаләнең сүзләре теге хадисне нишли генә ныгыта, раслый гына. Нәрсә диде? Бернинди начарлыкны эшләмәгән мөмин ирләргә һәм мөминә хатыннарга начарлык эшләдең дип әйтүчеләр ди, хаксыз рәнҗетүчеләр ди. Дөреслекдә ди үзләренә бухтанчы, яла ягучы булуны һәм зур гынахны йөкләделәр ди. Әгәр дә без кардәшләребезне, мусульманнарны инде бер гаепсезгә эшләмәгән эшләрендә гаеплибез икән, biz бухтанчы булабыз икән, яла ягучы булабыз һәм үзебезгә зур гынах алган булабыз. Шуңа күрә менә безгә кардәшебез турында, мусульманнар турында берәр ни сүз килеп әйтәләр икән, ул шуны эшләде, ул моны шанды, без әле кабул итәргә тиеш түгел, без әле тикшерергә тиешбез. Шаһидләре барма бу гамәлнең. Һәм монда зинада гына гаепләтү, гомумән. Ул урлады ди икән, ул анда син турында шундый сүз әйтте ди икән, ул бүтән төрле бузыклыклар эшләде ди гаепле икән, без әле шанырга тиеш түгел, без әле тикшерергә тиешбез. Шаһидләр барма, чынлап та эшләгәнме? Хәзерге көндә бигрәк тә телефон, интернет заманында менә бу мусульманнарны бер гаепсезгә гаепләү, нахакка яла ягулар бик күбәйде, бик артты. Шуңа күрә ашыкмаска кирәк. Менә бу хадискә, бу аятка эләгәбез. Әгәр дә инде бернинди начарлык эшләмәгән булса инде, без аңа яла яккан булабыз икән, без бухтанчы булабыз һәм үстебезгә зур гынах алган булабыз. Шуңа күрә нинди генә хәбәр ирешмәсен, без белешергә тиешбез башта. Чынлап та инде яки үзе әйтә икән, мин чынлап эшләдем, хаталандым дип, яки шаһидләр була икән, һәм шул вакытта да инде безнең әйтүебездән берәр файда бар икән, без әйтергә, аңлатырга тиешбез. Әгәр дә әйтүебездән берни файда юк икән, аның шушы гынах кылудан инде таратып йөрүдән берни файда юк икән, без әйтмәскә тиешбез. Кайбер вакытта чынлап та ул кешедән инде зыян күрәләр икән, берәр нинди начар гамәл эшләп йөри икән, чынлап та шаһидләр булды, үзе әйтте, мин шуны эшләдем дип инде, тәүбә кылмаган икән, ул начарлыгын эшли икән, бу атта безгә рөхсәт ителә калган мусульманнарны шуның начарлыгыннан сакларга. Әгәр дә тәүбә кылды, туктады икән, без аның гынахын яшерергә тиешбез инде. Шуңа күрә менә бу зур гынахтан инде бухтан ягудан, бер гаепсезгә кардәшләребезне гаепләүдән Аллаһ Тәгалә үзе имин кылсын ия. Шушы хадис белән инде телләребездән, кулларыбыздан калган мусульманнар кардәшләребез имин булсыннар ия. Кардәшләребезгә зыян китерүчеләрдән булмасаңыз иде. Һәм инде шушындый хадислар, шушындый аятлар белән балаларыбызны, нукларыбызны Аллаһ Тәгалә тәрбияләргә тәүфик хидаят бирсен. Субханака ва бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.